7.00 агентлары тулы составта аш бүлмәсендә. Шеф-повар Булат Байрамов, су-шеф Алмаз Гыйльметдинов, фиш-шеф Ләйсән Таишева. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТНТВ каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.